Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. 26-нчы комплекста яшәүчеләр подъезддан ашар истән зарлана. Торакчылар шәһәрдәшләрне гаепли. Бу ситуацияның сәбәпләре нидә? Южный агросәнәгать комплексында ярминкәләр гөрләгән вакыт. Әмма сатып алучылар утырып китәргә тукталыш юк дип зарлана. Проблема кайчан хәл ителер? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 21 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның яңа очраклары теркәлмәде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 23 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7065 очрагы теркәлде. Аларның 5959-ы терелгән, 36-сы узган тәүлектә. Яңа мэр һәм аның урынбасары сайланды. Чаллыда 4-нче чакырылыш шәһәр советы депутатларының 1-нче сессиясе узды. Утырышта Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары һәм Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин катнашты. Яшерен тавыш бирү нәтиҗәсендә күпчелек тавыш Наил Мәхдиев өчен бирелде. Аның вәкаләтләре тагын 5 ел дәвам итәчәк. Мэрның яңа урынбасары итеп Флора Андреева урынына элекеге финанс идарәсе башлыгы Ирина Сагыйдуллина билгеләнде. Мин Мәхдиев Наил Гамбарулы Чаллы шәһәре хакиме вазифасын башкарганда Россия Федерациясе Конституциясын, Татарстан Республикасы Конституциясын, Чаллы шәһәре уставын үтәргә, кеше һәм граждан хокукларын һәм ирекләрен ихтирам итәргә һәм сакларга ант итәм. 2020 елның 1 октябреннән пенсияләр һәм социаль түләүләр МИР түләү системасы карталарына күчереләчәк. Бу хакта Россия Пенсия фондының Татарстан Республикасы буенча бүлеге хәбәр итә. Пенсия алучыларга иске картаны МИР картасына алыштырырга кирәк. МИР картасын рәсмиләштергәндә пенсияләрне күчерү өчен исәп-хисап счеты үзгәрсә, пенсионерларга счетны үзгәртү турында гаризаны дәүләт хезмәтләре яки ПФР сайтында шәхси кабинет аша җибәрергә, яки яшәү урыны буенча пенсия фондына 1 октябрьгә кадәр банк картасының яңа реквизитлары белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Пенсияләре почта, илтеп бирү хезмәте аша яки банк счетларына килүчеләргә МИР картасын рәсмиләштерергә кирәкми. Түләү системасы үзгәрү акча алу датасына йогынты ясамый. Подъезддан ашар ис, тараканнар һәм тышканнар йөри. Чаллы ТВ кайнар элемтәсенә 2604 йортта яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, подъездга кирип, үз фатирыңа барып җитү квест уенын хәтерләтә. Торакчылар нигә җавап бирми? Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Бирдә яшәүчеләр сүзләренчә, әлеге канализациясе алар подъездында 3 айдан артык бара. Идарә итү компаниясына мөрәҗәгатьләр берни дә китерми. Шуңа күрә әлеге подъездда яшәүчеләр үз подъезд ишекләрен җилләтү өчен ачырга мәҗбүр. Ирина Рудковская 26-да 4 йортының 1-нче катында яши. Соңгы вакытта подъездда суларга мөмкин түгел, тараканнар да артты ди ул. Где-то течет вода. Вот в подвалах, надо в подвал спуститься, еще здесь много тараканов. Очень. И с этим никто не борется. Вчера бегала мышь даже. Ну, я не знаю, кто приходил. Она говорит, убейте, говорит, ее шваброй, говорит. Вот, ну, тут не знаю. Чулны строй ремонт идарәче компаниясы директоры Руслан Кәримов аңлатканча 26-да 04 йортының 30-нчы подъездында канализация кыюсы чүпләнгән. Торакчылар шәһәрдәшләр сан үзелгән көн күреш калдыкларын ташлыйлар ди. Хәзерге вакытта идарәче компания хезмәткәрләре тарафыннан кыюларны чистарту өчен Чаллы су каналы оешмасына гариза бирелгән. Барлыгы башка торак мәсьәләләре буенча шәһәрдәшләр Чулны строй ремонт идарәче компаниясына үзәк авария диспетчерлык хезмәтенә мөрәҗәгать итә ала. Белешмәләр өчен телефон 56 42 11. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, яңалыклар. Южный базарында автобус тукталышы юк. Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә битараф булмаган шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Чаллылар урамда җил яңгырдан сакланыр өчен ерактагы трамвай тукталышына барырга мәҗбүр. Бу үзе бер уңайсызлык китерә. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Южный базарына кешеләр ел әйләнәсе йөри. Хәзерге вакытта анда ярминкәләр сезоны башланды. Әмма тукталыш юклыгы уңайсызлыклар тудыра. Кирәк инде. Кирәк. Ни өчен кирәк? Ни өчен инде? Яңгырдан инде, җилдән. Әйе, саклану өчен. Инде мен редко бывает, но кирәк барыбер, халык йөри бит.
Базарға шәһәрнең төрле пушмакларыннан киләләр. Әлеге урын иң соңгы нокта булганга, монда 27нче маршрут кына йөри. Кибетләрдән чыккач, автобусны юл читендә көтәләр. Яңгыр юлган вакытында остановка павильона обязательно кирәк иде инде. Кешеләр бит яңгыр астында чыланып көтеп торалар. Шәһәр администрациясында тукталыш урнаштыру эше 2нче елга кичектерелгән дип аңлаттылар. Исегезгә төшерәбез, бу елны сауда объектларын демонтажлау белән бәйле рәвештә тукталыш павильоннары да алынды. Шуңа күрә хәзер җибәрү пунктларын павильоннар белән тәэмин итү эше бара. Быел шәһәр буенча 9 павильон урнаштырылды. Тагын 3 павильон ел ахырына кадәр барлыкка килергә тиеш. Яңа тукталыш павильоннары таләпләр буенча 3 стеналы булырга тиеш. Елена Кириллова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 17сеннән алып 20 сентябрь көннәренә Мамадыш районының Түбән Ушма авылында ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында билбау көрәше буенча Татарстан чемпионаты узды. Анда республиканың 13 шәһәреннән һәм районыннан 100дән артык спортчы катнашты. Шәһәрдәшләр ничек чыгыш ясады, хәбәрчебез дәвам итә. Мамадышта чаллыны яклап 23 спортчы катнашты. Спортсменнарның 5-се үз авырлык категорияләрендә чемпион булды. Алар арасында Ранис Гыйләҗетдинов та бар. Ул 130 килограммга кадәр авырлыкта чыгыш ясады. Татарстан чемпионаты яхшы үтте. Җиңдек, алашка. Финалда 6-0 счеты белән Оеш командасыннан көрәшче белән көрәшеп 6-0 җиңеп чыктым. Шулай ук көрәшчеләр 7 икенче урын һәм 3 бронза медаль алды. 15 медаль яулап Чаллы шәһәре командасы гомум команда буларак беренче урынны алды һәм Татарстан Республика чемпионатында җиңүче булды. Чаллы шәһәреннән 23 көрәшче катнашкан, кызлар да, малайлар да бар. Безнең җегетләр, малайлар менә бу чемпионатта бик әйбәт кенә чыгыш ясадылар. Без команда буенча командалар арасында беренче урын алдык. Безнең Чаллы шәһәреннән 3 кеше 3нче урын алды, 7 кеше 2нче урын алды һәм 5 кеше Татарстанның чемпионы булып калдылар. Барлык призерлар, ягъни 15 кеше 6-9 октябрьдә Самарада узачак Россия чемпионатында Татарстан Республикасы данын яклаячак. Елена Кириллова, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллыда халыкара өлкәннәр көне кысаларында картлык, шатлык дип исемләнгән хәйрия акциясе узачак. Әлеге чара 30 сентябрьдән 5 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Акциясе кысаларында шәһәрдәшләр өлкән кешеләргә ярдәм күрсәтергә, азык-төлек сатып алырга яки аралашырга тиеш. Фотоларны экранда күрсәтелгән электрон адресы буенча юлларга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Пробила бензобак и вам срочно нужен ремонт? Не можешь попасть в квартиру? Или же заболела любимая кошка? Найти все нужные службы вы можете через единую справочную службу. Отправьте текстовое или голосовое сообщение в удобном вам мессенджере, и наши операторы помогут оперативно решить проблему. Телефон 8 900 321 09 09. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.